Башкортостанда дәүләт телдәре һәм республикала яшәүче халыкларның туган телдәре программаһы тормышка ашырыла. Туган телдәрне һаклау һәм үстерү өчен нимәләр эшләнә? Был эште ничек камиллырак оештырырга? Дәүләт йылышы курултайда үткән түңәрәк өстәл артында һөйләшүдә һүз ошо хакта барды. Һаумыгыз эфирда интервью студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Башкортостан Республикаһы дәүләт йылышы курултай рәисе урынбасары Тамара Танһыкужина. Һаумыгыз, Тамара Михайловна. Һаумыгыз. Тамара Михайловна, был ултырыш бик күп кенә кешеләр белән бергә үткәрелде. Нинди максаттан оештырдыгыз был һөйләшүдә һәм тагыла кемдер катнашты анда? Һуңгы ел ярымда дәүләт йылышында бик зур эш апарыла, чөнки элегрәк без муниципалитеттың вәкилләрен телләр турында, канунияттың үтәлешен турында тыңлауларда үткәрергә булдык һәм ошо инициатива буенча безнең 18 муниципалитет сыгыш яһаны һәм материал тупланды һәм шуның өчен ошо эште баһалап, ямәгатьчелек менән аралашып, ниндидер яңа тәкъдимнәрне ишетергә кирәк булган билдәләп киттек. Шуның өчен без республиканың да республика көне алдыннан ошондый түңәрәк өстәл кирәк булгандыр дип уйлыйм, чөнки бик киң форматта үткәрелде. Ямәгатьчелек вәкилләре күп килде, шулай ук бөтә дөнья курултай, башкорт курултай агзалары, безнең инде республикала хаклау һәм үстерү, башкорт телен хаклау һәм үстерү фонды эшләп килә. Уның җитәкчеләре булды, киң мәгълүмат саралары агзалары булды. Шуның өчен ошондый бик җитди һөйләшү булды. Әлбиттә, яңа тәкъдимнәр яңгыраны. Уларда әле без бер-ике адна исендә туплап алырбыз һәм шулай ук улар өстендә киләсәктә эштә апарырга кирәк булыр. Безнең инде курултайдагы булган эш буенча һәрбер кварталда 5-6 муниципалитет шундай сыгыштар яһай һәм әлбиттә без инде иң беренче һорайбыз мәктәптәрдә, балалар баксаһында башкорт телендә төркемнәр ничек эшләп киләләр, уку дәресләре ничек баралар, кадр проблемалары тикшерелә. Шулай ук һәрбер муниципалитетта киң мәгълүмат саралары эшен апаралар. Унда туган телдәрдә мәгълүмат сыгамы, юкмы, нинди вакыт менән сыга, нинди мәсьәләләр бар ул юнәлештә, шулай ук ошо докладта ошондый ук мәгълүмат була. Шуннан инде безнең башлыгыбыз поручение буенча муниципалитеттарда һәрбер ай исендә башкорт телендә сыгыш булырга тиеш һәм әлбиттә ошо поручение үтәләме, юкмы, без шулай караулар бирәбез. Һәм әлбиттә өлге муниципалитеттар бар, ул менә ошо түңәрәк өстәлдә ишетелде. Стәлдәмак, Октябрьская калаһы, Салават, шулай ук бар райондар, унда ул эш өстендә эшләргә кирәк әле. Бана демәк, шунда проблемалар каралды дип әйтергә мөмкин. Һәрберен аерым тукталып китербез, бәлки буны һәр туган телдәр муниципалитетларда ничек өйрәнелә, ничек укытыла дигән сорауга кагылып киткәйнегез. Ниндәй әлеге вакытта проблемалар бардыр, бәлки гомумән был закон ничек үтәлә? Мәктәптәге система ул оештырылган һәм унда ул бер ыңгай гына тәртипкә индерелгән, укулар бара, кадрлар да җитә. Шулай ук инде безнең бит инде хәзер ундагы башкорт телен укып йөргән балалар 70%-тан ашу. Республика буенча. Әйе. Шулай ук без бит инде хәзер балалар баксаһын алып карасак, ул инде улар балалар баксаһында йөрүп, азактан мәктәп укучылары булып китәләр. Шуның өчен ул эште балалар баксаһында ныгытырга кирәк.
Ул ошо тәкъдимнәр ишетелде, чөнки унда тәрбиячеләр дә ханы җитмәй, һәм шулай ук төркемнәр дә җитмәй, шуның өчен улар ошо юнәлештә безгә барыбызга алар эшләргә кирәк булыр әле. Демәк, шунда проблема асыкланды. Ул асыкланды һәм ул тиз хәл итә торган проблема түгел. Ул төркемнәрдә оештырырга кирәк. Унда кешеләр табырга кирәк, шул ата-әсәләр менән эшләп китергә кирәк. Шуның өчен ул теге бер елда гына уны тулыгынча каплап булмай ул. Шулай да депутаттың каләм усына эләкте. Шулай битте. Һәм бына кадрдар мәсьәләһенә һез тукталдыгыз, әлбәттә. Шулай да ничек хәл итәр була? Беләбез, мәгариф министрлыгы вәкилләре лә катнашкан, бәлки улар ниндидер тәкъдимнәр индергәндер бу җәһәт. Шулай ук мәгариф министрлыгы тарафынан күп эш алып барыла. Улар инде безнең туган телдәрдә укыткан укытучыларга төрле гранттар бирәләр. Шулай ук яклау поддержкалары, яклау системаһы бар. Һәм шулай ук балалар баксагында бәлки ошо безнең мәктәптә эшләгән укытучыларның потенциалындыр кулланырга. Ошондый да тәкъдим ишетелде. Шулай оештыру саралары ул юнәлештә әле уйланыштыра һәм планлаштыра. Шуның өчен ул теге бер ниндейдер шундый бер фикер генә әле пока юк, фикер алмашыну бара, шуның өчен ул проблеманы хәл итәргә кирәк. Тамара Михайловна, дәүләт телдәрен дөрес куллануга килгәндә, беләбез, әлеге вакытта федераль закон бар. Ул киләһе елның мартыннан үз көсенә гамәлгә инергә тиеш һәм уның буенча Рәсәйдә сит телдән ингән һүзләрне, әгәр уның дәүләт телендә аналогы бар икән, куллану тыела. Бына ошо безнең бүгенге тормышыбызда нимәне үзгәртер ошо закон? Асыллап та ошо безнең инглиз телендә булган һүзләр еш кына күренә, еш кына кулланабыз. Алтакталарда инде күрәбез. Алтакталарда, әлбәттә, ул процесс башланды. Иң башта бит инде дәүләт власть органнарында эшләгән кешеләр, улар сит илдәгеләрне һүзләрне кәметергә тиештәр һәм рус телендә булган аналыклар менән файдаланырга тиештәр. Шуның өчен аныгы инде булды инде ул ошондый кануниятка положениялар индерелгән һәм шулай ук ул хәзер вывеска тураһында һүз бара. Ул сынапта киләһе елда март айында тулыгынча ошо положениялар тормышка ашырылырга тиеш һәм инде ул без беләбез инде ниндидер һүзләр улар бренд кеүек үзен күрһәтәләр бит инде һәм бөтен регистрациялар үттеләр. Бренд буларак ошондый һүзләргә ул инде кагылмай. Һәм шулай ук менә юкмы бармы һүзләрне кулланалар икән предпринимательләр, уларга инде әлбәттә яңадан регистрацияны үтәргә кирәк булыр яки ошо алмаштырырга инде тәкъдим ителә. Тәкъдим ителә. Шуның өчен ул процесс поэтапны булырга тиеш. Ягъни 1 марттан шунда ук ниндидер штраф санкциялар булмай. Унда вакыт була ул. Шуның өчен ул тиклем кайгырга кирәкмәй, чөнки барыр асыллап та без инде күрәбез. Кайсакта инглиз телендә һүзләре улар башкорт теленә булган һүзләрнән дә күбрәк була. Үтеп барабыз бит инде башкалабызда. Шуның өчен монда ниндидер тәртип оештырырга бик урынлы һәм элегрәк тә кирәк булгандыр иде. Һәм шулай без бит инде аңлайбыз. Эшкуарлар уларның эше дәүләт өчен бик әһәмиятле. Улар яңа эш урындарын оештыралар, шулай ук бюджеттарды туплайлар. Шуның өчен бында баланс кирәк һәм әлбәттә теге
ниндейдер тулкын һамак ул эште апарга кирәк түгел. Чөнки бары һөйләшү кирәк, аңлатырга кирәк. Шуның өчен мин уйлыйм, был эш вакытында һузылыр. Тамара Михайловна, хәзер Рәсәйдә яңа тел сәясәте концепцияһы кабул ителде һәм уга ярашлы республикаларның үзләренең дәүләт телләрен яклау астында. Бына был безнең республикала мөмкинлек бирә, алтакталарда тагыла тәртипкә килтерергә һәтенә. Шулай бит, әлеге вакытта республикала хөкүмәт эргәһендә беләбез, зур терминологик комиссия эшләй. Бына уның менән әлеге вакытта һеҙҙең ниндәйҙер хеҙмәттәшлек бармы? Ошо уҡ тел тураһындағы законды тормошҡа ашырыуҙа ниндәй хеҙмәттәшлек, коллаборация һәм ғөмүмән хаталарҙы төҙәтеү өҫтөндә эш? Сөнки күптән һөйләйбеҙ был йәһәттән, күптән хаталарҙы күрһәтәбеҙ. Беҙҙең кануниәттә әлеге ваҡытта штрафты һалырға мөмкинселек бар. Шулай уҡ беҙ хәҙер бит инде реаль ситуацияға төшәйек бит инде. Бәләкәй райондарда эшҡыуарҙар эшләй икән. Уларҙы теге нисектер беҙ бит инде һәр ваҡыт эшҡыуарҙарҙы яҡларға кәрәк. Өҫтәмә ниндәйҙер талаптар индермәҫкә кәрәк дип. Шулай тип бит инде барабыҙ. Шуның өсөн бында штраф самоцель түгел. Түгел. Ниндәйҙер шул беҙ бит инде бер мәҙәни мөхиттә йәшәйбеҙ, тел мөхитендә, бит. Шуның өсөн ошо беҙҙең бөтәбеҙҙең мөхитебеҙҙә тәртип булырға тейеш. Ошо мәғәнәһе ята бит инде. Шуның өсөн андай мөмкинселек бар. Унда ул механизм ул тиклем еңел түгел ул, штраф һалыу механизмда. Но шулай бына беҙ тыңлауҙарҙы үткәрәбеҙ. Ошондай мөмкинселек менән ул тиклем муниципалитеттар файҙаланмай. Сөнки шул уҡ эшҡыуарҙар менән эште бергә апарырға кәрәк. Шуның өсөн әлбиттә ул ошо яңы йүнәлештәр улар илдә бер тулҡын кеүек барырға тейештәр. Федераль кимәлендә лә, беҙҙә лә, шуның өсөн ипләп кенә ул өлкәһендә лә үҙгәрештәр буласаҡ. Тамара Михайловна, беҙ һеҙҙең менән республика көнө алдынан осраштыҡ. Шул уңайҙан тамашасыларыбыҙға, республика халҡына һеҙҙән ҡотлау һүҙе. Республика көнө менән барығыҙҙы ысын күңелдән ҡотлайым. Ысынлап та беҙ бергә оҙон-оҙаҡ бик әһәмәтле юлды үттек һәм әлбиттә бында ошо юлда ҡатнаштар да булды, өлгәшеүҙәр ҙә булды. Шулай уҡ беҙҙең киләсәктә лә ошолай тип бергә, берҙәм булып, матур тип республиканың уны юғары кимәлгә күтәреп, бергә эшләргә булһын. Зур рәхмәт һеҙгә, хөрмәтле тамашасылар. Беҙ Башҡортостан Республикаһы Дәүләт Йылышы ҡоролтай рәйесе урынбаҫары Тамара Танһыҡужинова һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.